Рахим. Хөрмәтле мөселман кардәшләребез. Иң беренче безнең тема монда Аек Башкортостан иде. Башкортостандагы Аек Борай районы турында иде безнең чыгышыбыз. Без бу чыгышыбызга да әзрәк кенә тукталып үтәрбез һәм аннан инде бераз гына әниләр оешмасы турында мин сезгә сөйләп ишеттерермен. Бу инде Аек Башкортостан, Аек Борай турында докладтан әз генә чыгыштан өзек. Без барыбыз да, кем булуыбызга карамастан, милләтебез өчен борчылырга тиешбез. Һәм безнең беренче бурычыбыз, безне нык борчыган мәсьәләләрнең берсен сезгә җиткерәсебез килә. Татар халкы, безнең ата-бабаларыбыз гасырлар буе аек тормыш алып барганнар. Русиядә яшәгән башка халыклар да чагыштырмача башка ил халыкларына караганда исерткеч эчемлекләрне азрак кулланган булганнар. Тарихи мәгълүматлар буенча, унҗиденче гасырдан башлап 1960 нчы елларга кадәр безнең ил Европада аек илләрнең берсе булып торган. 1960 нчы еллардан башлап илебездә һәм шулай ук үзебезнең милләт халыклары арасында эчкечелек югары темплар белән тарала башлый Һәм кыска вакыт эчендә без аек илләр арасыннан иң күп исерткеч эчемлекләр куллана торган илләр арасына кереп киттек. Демографик хәлләрне чагыштырып карасак, бик куркыныч картина күз алдына килә. Соңгы 20-25 ел эчендә Русия дәүләтендәге кешеләр үлеме санын икенче бөтендөнья бөтендөнья сугышы вакытындагы үлем саны белән чагыштырып була. Һәм бу күренешнең иң төп сәбәпләренең берсе, исерткеч эчемлекләр куллану. Геннадий Онищенко әйтүе буенча, бу ел, Яңа елны каршылаганда гына да исерткеч эчемлекләр эчү сәбәпле 40 мең кеше үлгән. Ә безнең Башкортостанның Борай районында 23 мең 500 кеше яши. Уйландырырлык саннар, 40 мең кеше. Соңгы берничә елда ил буенча халык саны кимү туктады, шулай да үсеш әле бик әкрен бара. Яңа туган һәр балага ике үлүче кеше туры килә. Мәсәлән, инде безнең Борай районында 2011 елда 10 кеше туса, 19 кеше үлгән. Ә күрше Балтач районында 11 кеше туса, 20 кеше үлгән. Барлык миграция процессларын исәпкә алганда, 2012 нче елда Борай районында халык саны 475 кешегә кәмегән, күрше Балтач районында 5004 кеше. Менә шушылай итеп, бу саннар безне уйландырырга тиеш һәм без бердәм рәвештә авыл халкы, район халкы, имамлар белән бергәләп, дин эшмәкәрләре һәм башка халыклар бергәләп шушы аек тормыш өчен, аек яшәү өчен көрәш алып барырга тиешбез. Без инде бу яктан үзебезнең эш тәҗрибәбез белән дә бераз гына таныштырып китәсе килә. Без, Борай районы хатын-кызлары, имам имамыбыз белән киңәшләшеп, шулай ук халык белән киңәшләшеп, әниләр оешмасы оештырып җибәрдек. Безнең үзебезнең максатыбыз бар, гаилә кыйммәтләрен ныгыту, дөньяви белем белән бергә дини гыйлемне дә өйрәтү, өйрәтү һәм өйрәнү һәм аны халыкка өйрәтү. Дин ул, иман, гамәл-гыйбадәт, әдәп-әхлак дибез икән, без аны өйрәнергә, кардәшләребезгә җиткерергә һәм аны гамәлгә куярга бурычлыбыз. Менә шушыларны безнең әниләр мәктәбе халыкка җиткерә. Бу өлкәдә байтак эшләребез бар. Уфа шәһәренең Ихлас мәчете каршында оештырылган Бөтенрәсәй әхлак мәктәбе җитәкчеләре белән киңәшләшеп, шулай ук Уфаның Мөнирә мәчете эшчәнлеген өйрәнеп, Саратов өлкәләрендә, Пенза өлкәләрендә булып, дини оешмаларның эшен барып өйрәндек. Һәм үзебезнең план-программабызны булдырдык. Сезгә инде бу теманы мин бик теләп сөйләргә яратам. Пенза өлкәсенең Урта Әләзән районында Урта Пенза өлкәсенең Урта Әләзән авылында булдык без һәм бу авылга без сокланып кайттык. Андагы үзебезнең мөселман дин кардәшләребезнең тормыш-көнкүрешен өйрәндек. Бу авылда ун меңгә якын халык яши. Аның 52 кибете бар. Кибеттә исергеч, исерткеч эчемлекләр юк. Бу авылда халык исерткечнең нәрсә икәнен белми. Монда полиция юк, монда урлашучы юк, монда милиция хезмәткәрләре юк, чөнки ул бу авылга кирәкми. Бу авылда бер үк вакытта ун мәчеттән азан тавышы ишетелә. Ирләр мәчеттә, хатын-кызлар өйдә. Җомга көн монда ата-аналар көне булып тора. Җомга көн бөтен балалар әти-әниләренә, әти-әниләренең хәлен белергә бара. Шулай ук бу авылда бөтен балалар да, балалар инде барысы да дин гыйлеме, дөньяви фәннәр белән бергәләп дин гыйлеме өйрәнәләр. Мәктәпләрдә татар теле атнага 5 дәрес керә. Ә безнең районда ул санап әйтеп үтәрлек тә хәлдә түгел. Бездә татар теле дәресләре бик әз. Шулай ук монда инде шушы авыл эчендә генә никахлар бар. Монда инде санап үткесез бу авылны күреп, барып күрергә кирәк. Бу авылның хәлен өйрәнергә кирәк һәм барыбыз да шушы Авылдагы булган хәлне үз күзләребез белән күрсәк, аны халыкка җиткерүебезгә күпкә отышлырак булачак. Шуңа күрә киләчәктә юлларыгыз бу якларга төшсә, сезне дә бу авылда булырга чакырам. Менә шушылай итеп без Пенза өлкәсендәге эш тәҗрибәләрен дә өйрәнеп кайттык һәм үзебезнең халыкка аларны үрнәк итеп сөйлибез. Иң башта үзебезнең дин белгечләре белән җыелышып киңәшләшәбез һәм аннан халыкка чыгабыз. Халыкка чыгуларыбыз безнең төрле формада, берсе икенчесенә охшамаган. Мәсәлән, төшке чәй вакытында без инде эшләүче хатын-кызларыбызны төшке чәйгә чакырабыз. Пенсионный фондтан, сельсовет эшләүчәнлекләрен, почта эшчәнлекләрен, суд эшчәнлекләре, эшләре алып баручылар килә безгә. Библиотекалар килә, администрацияне дә чакырабыз. Менә шушылай итеп төшке чәйгә без хатын-кызларны, эшләүче хатын-кызларны чакырабыз. Алар белән бергәләп догалар, сүрәләр укыйбыз Коръәннән. Алар белән бергәләп әрвахларга догалар кылабыз. Соңыннан инде зикерләр әйтәбез. Һәм эш вакытында да нинди зикерләр әйтергә була, вакытны ничек файдалы үткәрергә була, шул турыда Күбрәк хатын-кызларыбызга җиткерергә тырышабыз, чөнки бу эшләүче хатын-кызларыбыз безнең гаиләдә бүгенге төп көч булып тора. Шулай ук инде без мондый бәйрәмнәрне дә, дәүләт бәйрәмнәрен дә, бәйрәмнәре тирәсендә дә үзебезнең җыелышларыбызны үткәреп алгалыйбыз. Сигезенче марттан соң, унберенче март көнне без районыбызның ике мәчетендә дә ислам турында сөйләшүләр алып бардык. Аларда уеннар уйнадык, чәй эчүләр оештырылды. Исламда хатын-кызның ролен күрсәттек. Шулай ук мондый бәйрәмнәрдә без хатын-кызларга матур итеп яулыклар бәйләтәбез. Яулыклар бәйләп фотога төшәбез. Ак яулыгыбыз ничек килешә безгә дип горурланабыз. Шулай ук Яңа ел бәйрәме алдыннан Чыршы, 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 яшел чыршы дигән темага үзебезнең фикерләребезне җиткердек. Менә шушылай итеп без район халкының, район хатын-кызлары җыелышып бергәләп киңәшләшәбез, сөйләшәбез. Дөньяви гыйлем белән бергә дини гыйлемлеген, дини гыйлемнең дә кирәклеген халыкка җиткерәбез. Һәм инде безнең эшчәнлек монда бигрәк тә район хатын-кызлары эшчәнлеге белән бергә үрелеп барганда нәтиҗәлерәк була. Районда хатын-кызлар советы эшли һәм аларның үзләренең аерым-аерым төркемнәре бар. Мәсәлән, ветераннар. Без ветераннар янына, аларның очрашулары аерым була. Алар янына барып сөйләшәбез, аларга диннең әһәмиятен өйрәтәбез, зекер әйтүнең әһәмиятен өйрәтәбез. Шулай ук монда инвалид балалар белән эшләүче әниләр нең үзләренең аерым оешмалары, аерым төркемнәре бар. Аларга без чыгабыз. Аларга инде инвалид балаларның тәрбияләүнең авырлыкларын, анда пәйгамбәребезнең сөннәтеннән китерелгән хәдисләр, сабырлыклар аларга шулар турында күп сөйлибез. Шулай ук китап укучылар конференциясе, иң күп укыла торган китап, Коръән турында сүз алып барабыз. Коръәнне ничек итеп укырга кирәк, аның укуның савапларын халыкка, хатын-кызларга җиткерергә тырышабыз. Чөнки инде безнең дин галимнәребез әйтәләр, ир-атны өйрәтсәк, бер генә кешене өйрәтү була, ә хатын-кызларны өйрәтсәк, тоташ бер җәмгыятьне өйрәтү була, диләр. Әмма безнең әле эшлисе эшләребез дә бик күп. Мәсәлән, инде солдатка китүче әниләр белән очрашу үткәрәсебез бар безнең. Планда бар, әле ул үткәрелмәгән. Шулай ук ләгънәт кылынган эчемлеккә каршы көрәшебез безнең әле җитәрлек дәрәҗәдә түгел, аны тагын да камилләштерәсе бар. Шулай ук больницадагы авырулар янына барып эш алып барасы бар, югыйсә күп врачлар моңа каршы түгел. Шулай ук авырлы хатыннарга Коръән тыңлату, ислам дине өйрәтү буенча да безнең эшләнәсе эшләребез бар әле. Кыскача шулар. Сорауларыгыз булса, рәхим итегез. Сораулар бармы?